Чыннан да татар көрәше инде ул безнең Сабан туйларының йөзек кашы. Сабан туйга килгән тамашачының иң яратып карый торган спорт төрләренең берсе. Көрәшнең үз кагыйдәләре бар әлбәттә. Иң беренчесе көрәшне башлап җибәрер өчен кирәк хөкемдарлар. Әлбәттә, көрәш келәме янында булырга тиеш врачлар, травматологлар, яисә медсестралар. Сабан туенда төрле җирдә төрлечә авыр үлчәүләре була. Әйтик, кайбер җирдә инде 1-2 генә вес булырга мөмкин, кайбер җирдә 5 весовой категория булырга мөмкин. Шушы көрәшчеләрне җирәбәсен уздырырга кирәк. Сабан туй мәйданында 2 ковер була икән, хөкемдарлар әлбәттә ким дигәндә 4 бригада эшләргә тиеш. Бу инде бригада килгәндә арбитр була, руководитель ковра була инде ул. Өстәл артында утыра, бөтен язмаларын алып бара, җитәкчесе шушы коверның. Һәм боковой судья. Менә шундый кешеләр, алар 4 бригада булырга тиеш. Чөнки кояш үзенекен эшли. Сабан туенда кояш кыздырган сайын ул кеше арый башлый. Шуңа күрә үз вакытында күпмедер сәгать сайын, вакыт узган сайын бригадаларны алыштырып, аларны ял иттереп торырга кирәк. Көрәшнең инде әлбәттә баш хөкемдәре булырга тиеш. Баш хөкемдәре һәм инде аның ярдәмчесе була әлбәттә. Авыл сабан туйларында инде мөмкин бик хөрмәт иткән аксакаллар була бит инде заманында шушы авылда, шушы җирлектә күп тапкыр батыр калган абыйлар була, бабайлар була. Менә аларны шулай ук чакырып утыртырга кирәк, шушы көрәш барышын карарга. Һәм әлбәттә ниндидер хәл иткеч мизгелләрдә шушы бабайларны, абыйларны чакырып, аларның шушы бәяләвендә сораган очракта халык аеруча ярата. Кагыйдәләргә килгәндә безнең халык инде, безнең татар халкы менә Татарстанда күтәреп алып баш аркылы шушы үзеңнең көндәшеңне атканны яраталар инде. Нижгар якларында, Мәскәү якларында бит инде безнең татар көрәше әзрәк башкачарак уздырыла. Анда аяк чалып, аякны эләктереп, подсечкалар ясап, мөмкин көндәшеңнең өстенә төшсәң, җиңүче буласың. Безнең инде ул Татарстанда безнең борынгыдан килгән гореф-гадәт буенча әле дә шундый көрәш, аяк чалу, хәрәмләү юк, күтәреп алып шушы баш аркылы ул прогиб, бросок прогибом дип атала инде урысча әйткәндә, менә шушындый алымнар белән көрәш бара. Һәм миңа иң ошаганы инде шушы көрәш чыннан да үзебезнең көрәш. Чөнки монда матурлык күренә, кешене күтәреп алып, үзеңнең баш аркылы атканда, чыннан да халык бик ярата шундый безнең көрәшне. Milli майдан, көрәшчеләр сафы, көч гайрәте данлы илемнең, курку белмәс батыр егетләре, бөркетләре туган җиремнең. Җиңү яулый көрәшчеләр сафы, бил алыша, көчен сынаша, ышанычлы илем бөркетләре, ныклы терәк һәр чак тормышта, ныклы терәк һәр чак тормышта. Дерселкедә алар көндәшләрен, бәйге беткәч бирә бишендә. Көрәшнең бар үз кагыйдәләре, тик чигенмә, куркып чигенмә. Җиңү яулый көрәшчеләр сафы, бил алыша, көчен сынаша, ышанычлы илем бөркетләре, ныклы терәк һәр чак тормышта, ныклы терәк һәр чак тормышта. Тастымалына тиресингән, җиңү өчен күпме көч түгә.
батыр кыю татар егетләре бил алышып шыныгып үсә. Горур атлай көрәшчеләр сафа, биек тотып җиңү байрагын. Еракларга, гасырларга илтә, туып үскән ватан ил даны. Горур атлай көрәшчеләр сафа, биек тотып җиңү байрагын. Еракларга, гасырларга илтә, туып үскән ватан ил даны. Туып үскән ватан ил даны.